Салих авылы кызы булһам да, яңа авылда яшәйм. Уларның 2021 ел Айык авыл конкурсында катнашуларына бик шатмын. Уларның байрамдарында һәр вакыт катнашып торам. Уларга еңү теләйм, уңыштар теләйм. Вас приветствует агитбригада с деревни Салихова Умарзая. Мы молодые, активные, спортивные, творческие, единые, разносторонние. Мы мастера своей жизни. Мы заботимся о своем здоровье, потому что думаем о нашем будущем. Приветствуем вас, друзья, соседи, всех, кто против вредных привычек идти готов. Как важно, чтобы люди здоровыми стали. Мы тоже хотим, чтобы был каждый здоров. Мы за здоровье. Мы за счастье. Мы против боли и несчастья. За трезвый разум. За ясность мыслей. За радость жизни. Мы за здоровый образ жизни. I am not trying to do this. When I dance, they call me Macarena, and the boys they say que soy buena. They all want me, they can't have me, so they all come and dance beside me. Move with me, chant with me, and if you're good, I'll take you home with me. Dala tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dala tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Dala tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dala tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Selamat durmuş baylayбыз. Әһет. Айык авыл 2021 республика конкурсында катнашучы салихтарга кайнар сәлам. Без сәламәт имеш яклы дивизиона кушылабыз һәм сәламәтлек марафонында катнашабыз. Салих авылы халкы бик әүдем. Мына Айык авыл дивизионда кушылып, ниндәй генә саралар үткәрмәләр. Барлыгы актив катнашалар, ниндәй генә байрамдар үткәрмәләр. Молодцы, һәм ошында
еңеп сығуын тілейбіз. Біз көрші ауыл халқы бұларақ, оларды хуплайбыз шында, еңуін тілейбіз инде. Молодцы. Рәхим итеп үтегез. Хыйзан авыз итегез. Әйдәгез, хөрмәтле кунактар. 21 километр йөрделәр. Халык хаулыгы, дәүләт байлыгы. Бәрәкәттә бәрәкәт. Хаулык зур байлык.
Айык авыл 2021 конкурсында безнең Салих авылы республика кимәленә үтеп, һәм без үзебезне ошо республика кимәлендә күрһәтеп йөрибез. Менә бүген бит инде космонавтика көне, шул байрамга арналган полумарафон үткәрергә булдык. Без менә үзебезнең авылдан, Салихтан сыгып, Салих, бәләкәй исем, Серп Имолт, Сарат, Яңавыл һәм Ырымбур өлкәһенең Барбаринка авылы аша үтеп, Тәвәкән авылына килеп җиттек. Безнең марафонга үз теләктәре белән кушылган авылдаштарга, күрше авылларга зур итеп рәхмәт әйткебез килә. Шулай бердәм булайык, бергә булайык.